Яңалыклар тапшыру үзешен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. 3 этаптан торган 3 еллык ремонт. Азатлык майданын нинди үзгәрешләр көтә? Халык сайлады, җитәкчеләр хупламады. Йортсыз хайваннар өчен төзеләсе приют буенча проект ни өчен гамәлгә ашырылмый. Ветераннарны балалар котлый. Алар өлкәннәрне махсус әзерләнгән чыгышлары белән сөендерде. 7 тапкыр халык белән очрашулар уздырганнар, 3 тапкыр яңадан үзгәрткәннәр һәм ниһаять Азатлык мәйданының проектын чалуларга тәкъдим иттеләр. Проектны әзерләүдә Россия һәм Голландия архитекторлары катнашты. Шәһәрнең үзәк мәйданы нинди булачак, Гүзәл Шихапова сюжетында. Проект буенча фикер алышуга йөзләгән шәһәрдәшебез килгән. Алар арасында укытучылар, тәрбиячеләр, депутатлар, торак коммуналь өлкәдә эшләүчеләр бар. Азатлык мәйданы моңарчы да бик матур булды, ләкин безнең менә теләк ул европейский стандарт хәленә килсен иде. Фонтаннарда менә Ираклардан килгән туристлар инде анда шундый сокланып килеп ял итә торган булсын. Шешекләр күбрәк булсын. Анда инде килеп ял итерлек иттереп, рестораннар ниләр булмасын инде. Самое главное килеп күңел ачырлык иттереп, матур иттереп йөреп кайтырлык бут. Үзебезнең шәһәрне матур иттереп күрсәтерлек булсын килгән кунакларга. Проект буенча зур үзгәрешләр көтелә. Фонтан төп корылмаларның берсе булып калачак. Яңа эскәмияләр, яктырткычлар куелачак. Мэрия ишек алдына һәркемгә керергә рөхсәт ителәчәк. Тынычлык проспекты янында беренче төзүчеләргә һәм Хәсән Туфанга багышлап һәйкәлләр урнаштырылачак. Нужно было смотреть, как город влияет на площадь и как площадь влияет на город. И важно было сделать такое пространство, которого пока нет по своим качествам, равных в городе Набережные Челны. Все знают про то, что город Набережные Челны – это уникальный город, линейный город, но часто линейные города не имеют центра. У агентства ипотечного жилищного кредитования есть проект, в который они включили 40 городов России с целью создать наследие чемпионата мира по футболу, то есть организовать площадки, на которых можно будет массово просматривать матчи, а потом уйти с этой площадки, оставив благоустроенную территорию. Реконструкцияны 3 өлешкә бүлеп башкарачаклар. Беренче этабын 1 августка тәмамларга тиешләр. Проектны тулысы белән гамәлгә ашыру өчен 3 ел вакыт кирәк булачак. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Майда Бигеш аэропортына Төркиянең Анталия шәһәренә рейслар яңартылды. Әҗәйен аэропорттан Сочи, Анапа, Симферопольга рейслар ачыла. Узган ел белән чагыштырганда самолетта очучылар саны 1,5 тапкыр арткан. Бигеш аэропорты исә ел башыннан 165 мең кешегә хезмәт күрсәткән. Күп кенә шәһәрдәшләр тавыш бирүдә катнашты, әмма аларның фикере исәпкә алынмады. Монограда РФ сайтында узган тавыш бирү йортсыз хайваннар өчен питомник төзү идеясы җиңгән иде. Әмма ул финанс ярдәме алмады. Моның сәбәбе идеяны төзекләндерүгә 5 адым проектына туры килмәвендә дип аңлатты тавыш бирүне оештыручылар. Шул сәбәпле әлеге проект шәһәр җитәкчелегенә дә тәкъдим ителмәгән. Финанс ярдәме булмаса да, әлеге проблема халык арасында зур кызыксыну уятты. Бүген исә Азира приютында 70 эт яши. Эшчәнлеген Любитель природы бакчачылык ширкәтендә алып бара. Бу исә бакчачылар арасында зур ризасызлык тудыра. Хәзер фондны оештыручылар тиз арада 1 гектар күләмендә бүленгән җирдә төзелеш эшләрен башкарырга ниятли. Әлеге территорияны койма белән уратып алырга телиләр. После того, даже как столбы поставят по углам, надо сейчас, там же земля неровная, надо планировку делать. Будем искать варианты. Может, у кого-то, у волонтеров, там, друзья, братья, сватья, родители. Есть техника, чтобы... Будем искать возможности, чтобы строиться. Шолы сәүдә үзәкләренең берсендә иске киемнәрне кабул итүче контейнер эшли башлады. Киемнәрне төрле халәттә алып килергә була. Теләгән һәр кеше бәләкәйләнгән, искергән, туйдырган, хәтта тузган шалбар, футболкаларын, курткаларын шунда алып килә алачак. Бары тик күннән эшләнгән куртка, күлмәк, штаннар һәм аяк киемнәре кабул ителми. Киемнәрне торышлары буенча төркемнәргә аерып мохтаҗларга бирәчәкләр, секонд-хендта сатылуга да әзерләнәчәк. Начар сыйфатлылары бүлмәләрне җыештыруда, энергия алу өчен ягулык сыйфатында сүз булып эшкәртелгәннән соң автомобиль төзелешендә кулланылачак. Бөек Ватан сугышы һәм тыл ветераннары бәйрәмгә әзерләнә. Май башыннан ук аларның кәефе күтәренке. Кызыл армия солдатларын шәһәр җитәкчеләре, депутатлар, мәктәп укучылары, студентлар котлый. Мондый очрашулар ветераннар өчен генә түгел, кунаклар өчен дә файдалы. Чөнки геройлар чын тарих белән, озак һәм бәхетле яшәү серләре белән бүлешә. Максимум 80. Әйтәм бит. Абый ялтырап тора әле. Әгдәс Нәфыйковка 91 яшь, ул бер дә картаерга ашыкмый әле.
4000 elemenттан тұрған картина пазллары жию белән шөгыльләнә. Өйдә дә бөтен эшне үзе башкара. Сугыш башланганда Әсгать Нәфиковка 15 яшь була. 10-нчы сыйныфны тәмамлагач фронтка алып китәләр. Бүлмәгә киттек. Команда җыйдылар бит инде. Призывка алгачыннан бүлмәдә бер җидә җыйдылар да, аннан без киттек нигә Казан ягына. Казан поезд белән бардык, анасын 8 километр ни бардык, җәяү бардык. Зеленодольскига урнаштык. Зеленодольскида анда бар специальный штаб морской. Анда обучали. Хәзер барысы да артта калган, әмма сугыш елы хатирәләре мәңге истә калачак. Әгдәс Нәфиков 1945 ел язын онытмыйм ди. Җиңү көнен ул Одессада каршылый. Ветеранның иптәше Мәүзидә Нәфиковага сугыш башланганда 14 яшь була. Ул олылар белән беррәттән төрле эшләр башкара. Женщины большинство. Коровы доели, в поле работали. Нәфиковлар гаиләсен җиңү бәйрәме белән котларга ел сайын кунаклар килә. Быел аларны шәһәр мэры Наил Мәһдиев тәбрикләде. Это не просто акция. Это дань уважения нашим ветеранам и участникам Великой Отечественной войны. Мы их от всей души поздравляем с наступающим великим праздником, Днем Великой Победы. Желаем крепкого здоровья, такой же несгибаемой воли, такого же острого ума. 9-нчы майны Нәфиковлар гаилә белән каршы алачак, әмма иртәдән Әгдәс Нәфиков мәңгелек ут янына чәчәкләр китерәчәк. Гүзәл Шихапов, Алексей Иванов, яңалыклар. Теманы дәвам итеп, бу көннәрдә оешма предприятиеләрдә, уку йортларында сугыш һәм тыл ветераннары белән очрашулар уза. Сугыш чоры кешеләрнең сөйләгәннәре бик кадерле ядкәр, чөнки аларда чын тарих. Бүген Зәп бистәсендәге 101-нче балалар бакчасына тыл ветераннары килде. Алар сабыйларның чыгышын бик җылы кабул иттеләр. Кечкенә булсалар да төш кенә балалар биеп тә җырлап та күрсәттеләр. Хәтта сугыш күренешендә әзерләгәннәр. Солдат, санитар, радист. Патриотик тәрбия менә шулай әкренләп бирелә дә инде. Сабыйларның шигырьләре сугыш кинохроникасы дәһшәтле елларны кабат искә төшерде. Вера Александровна Бухарова 1941 елда бу кызлар малайлардан әз генә зоррак була. Сугыш башланганда 9 яшь иде миңа. Бала-чагалар белән җигреп йөрдек. Аннары өйгә кайттык та әниләргә әйттек, әниләр. Ну, авыр күтәрделәр инде. Абыем китте 24-нче елга. Кайтмады өйгә. Ничек булды сугыш еллары? Сугыш елларында бик авыр булды. Сабыйлар шигырь сөйләй, һәр вакыт булсын кояш, һәр вакыт булсын әни, һәр вакыт булыйм мин. Бу бөтен дөнья балаларының теләге. Җиңү көне якынлашканда бу сүзләрнең асылын, мөһимлеген тагын да ныграк аңлыйсың. Балалар, оныклар безгә төшкән авырлыкларны күрмәсен. Өлкән буынның бар теләге шул. Җиңү бәйрәме зур бәйрәм. Без бу бәйрәмне көтеп алабыз балалар белән. Барлык ветераннарны, сугышта катнашкан солдатларыбызны, бабайларыбызны бәйрәм белән шын күңелдән тәбрик итәбез. Сезгә саулык, сәламәтлек, озын гомер теләп калабыз. Рим Әхмәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.